ул бай еді. Ята еді тыңлап алтамнан. Ишінде едім жырлап өз дауышымның кең орманны урап қайтқанын. Яшауды өледі, жар еді ол шат көңілі дуслар янында. Үзіліп қалды ол жыр, бөленіп қалды. Дауышы көтерілген жамда. Атасы ұлын ұзатты соғыш қырына. Шул сүзләрне әйтте ата сөйгән улына. Изге ватан туфрагына басмасын этләр, арыслан күк сугышыгыз, батыр егетләр. Ә без илдә хезмәт белән ярдәм итәрбез. Сезгә кыен була калса, без дә китәрбез. Сынатмабыз дидем мин аерылган чакта. Яхшы эшләгез, айгырмагыз сез безнең хакта. Басуларны утаган күн төрле шүмшардан, әршірбіз ватан жерін явыз дұшманнан. Тап түшірмәм дедім мен изге антыма, һәм хыянат итмәм дедім сүйген халтыма. Матур сүзләр, батыр сүзләр яңгырап тордылар. Күктәге алтын йолдызлар шаһид булдылар. Атасына биргән антын хәтерләп егет, сугышты дошманга каршы арслан кебек. Мин бу анны боз лагерын күреп, аның соры ташы өстендә бирәм киләчәккә, бирәм илгә куллык сөйрәп йөргән бер көндә. Ләкин дошман белсен минем көчле, дошман белсен минем ашкыны. Мөмкин түгел, дуслар, мөмкин түгел. Халык нәфрәтеннән качуы. Дошман белсен минем күкрәгемдә нинди ачу нәфрәт ятканын. Мин сизәмен шушы нәфрәтемнең нәфис булып чәчәген канын. Алды, ғазиз анам, Коралдашлар яңгырына